Балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр өчен уздырылган ГТО фестивале күңелле музыка астында спорт күнегүләре ясаудан башланды. Спорт һәм физик культура идарәсе башлыгы орынбасары Ирина Халикова барысында ярышлар башлану белән котлады. Моңа кадәр бакчада гына оештырылган ярышлар быел беренче тапкыр киңрәк масштабта уздырылды. Это мероприятие у нас проводится впервые. Обычно мы проводили самостоятельно, ходили, то есть по детским садам и принимали нормативы. Но сейчас решили устроить такой маленький праздник, как фестиваль, чтобы собрать всех детишек. И был маленький праздник для них. Шәһәрнең 10 балалар бакчасы командасы ГТО фестиваленә ныклы әзерлек белән килгән. Бу уңайдан ел дәвамында нәтиҗәле әзерлек алып барыла диләр тәрбиячеләр. Ел дәверендә без балалар белән ГТО нормаларын тапшырырга әзерләнәбез. Ул безнең һәрвакыт последовательно бара бит инде менә шушы эшебез. Диагностика бит инде ел башыннан үткәрәбез һәм ел азагында май аенда диагностиканы үткәрәбез без. Балалар яткан килеш күтәрелүне дә бик оста башкардылар. Урыннан озынлыкка сикерделәр, махсус аслыкка куелган билгегә кадәр алга иелделәр. Кыска һәм озын дистанцияләргә йөгерделәр. ГТО фестивале җылы һәм дустанә атмосферада узды. Җиңүче командаларны һәм аерым катнашучыларны бүләкләү белән тәмамланды.